Республика хөкүмәтендә узган брифингта бердәм дәүләт имтиханы нәтиҗәләренә йомгак ясалды. Быел Татарстан мәктәпләрен 17 меңнән артык укучы тамамлаган. Кайсы фәннәрдән сынаулар ничек узган? Бу хакта киләсе материалда. Шыгарылыш сыйныф укучылары биология, химия һәм физика фәннәреннән иң аз баллар җыйган. Иң югары баллар инглиз, француз, рус, немец телләренә туры килә. Инглиз теленнән уртача балл 80ннән артык. Бу Россия күрсәткеченнән 7 баллга күбрәк. Эпидемиологик хәл сәбәпле быелгы 11 сыйныф укучылары гомуми дәүләт имтиханнарын тапшырмаганнар иде. Бердәм дәүләт имтиханнарында 218 укучы 100 балл җыйган. Шуларның 14-е 2 фәннән. Туган телдә имтихан бирүдә эшләр ничек торасың? Татар телендә укып, бердәм дәүләт имтиханы русча бирүче татар районнары, күпчелек татарлар яшәгән районнарның чыгарылыш сыйныф укучылары, алар безне сөендерә, бу чыннан да шулай. Шуңа күрә бит татар телендә белем алу ул нинди булса синең белемеңне киметү дигән сүз түгел. Менә сезнең сорауыгыз бик урынлы һәм әти-әниләр моны аңларга тиешләр. Менә шуңа күрә без күрсәттек тә инде слайдларда югары күрсәткечләр, түбән күрсәткечләр дип. Хәзер чыгарылыш сыйныф укучыларын югары уку йортларына кабул итү бара. Имтиханнарны тапшырмаган һәм аттестат ала алмаган 77 укучы өстәмә сынауларны сентябрь аенда бирергә тиеш. Фарис Мөхәммәтов, Диана Дасаева, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.